аны кемнәрдер утырткан, тилмереп. И алар үскән бит инде хәзер күпме. Менә шундый отношение. Йөрәк ачысы белән Салават күпре микрорайонында яшәүчеләр шулай ди. Наил Йосыпов урамы буенда урнашкан агачлар полосасы белән кырган. Әле бит әле июль генә, и шундый хәл. Менә бит. И беркемгә дә бер нәрсә дә кирәк түгел. Ничек шулай? Су сибүче машиналарның яздан бирле бер генә тапкыр да килгәнен хәтерләми алар. Күз алдында кырып утырган агачларны кызганып, оптырагач өмә оештырганнар. Кичләрен шланг сузып, үзләре су сибергә чыккан. Без моңа әлбәттә бик нык борчылабыз һәм шул уңайдан менә узган атнада гына әле ял көне йортның WhatsApp-тагы чатында язышып, йортта булдыралган кеше чыгып, үзебез чиләкләр белән йорттан шланг сузып, шулай итеп һәр агачка булдыралганча берничә сәгать дәвамында су сибеп карадык. Монысы Галимҗан Баруди урамындагы агачлык күргәнегезчә 2 юл арасындагы мәйданда ширәм белән үлән дә кырып һәм кибеп беткән. Агачлар арасында бер генә яфрагы калмаганнары да бар. Бит бу юкәләр әле былтыр гына ямь-яшел утыра иде. Чагыштыру өчен Башкала үзәгендә хәл башкача. Мондагы агачлар да яшел, газон да тәртиптә. Шулай ук футбол ярышлары узачак Акбарс Арена стадионы янында да автомат системалар су сиптерә. Алай гына да түгел, әйтик, Яңа Савин районының кайбер ишек алдында газоннарга идарәче оешмалар су сибә. Анда әле җәй хакимлек итә. Менә күршедә генә юл кырыйларында, Мусин Чуйков урамы буйларында көз инде. Менә юл кырыендагы, конечно, анда безнең ишек алларына бит ул не относится. Менә кем аларга сибергә тиештер. Шул хәтле жалко шул агачларны. Яз көне менә утырталар, сибүче юк. Баштарак сеппеләр анда су, хәзер юк, сепмәйләр. Тилмереп утыралар, шәнә җаныйларым саргаеп. Уже яфраклар кыйла башлады инде теге якта, думның теге ягында. Безнең тәрәзә каршы прямо. Закон буенча йорт ишегалларында агач куак һәм яшеллеккә су сибү идарәче оешма эше. Юл һәм тротуар кырыйларындагы агач куаклар өчен район хакимияте җавап бирә. Парк һәм скверлар аерым бүленгән. 33 парктагы яшеллекне парк һәм скверлар дирекциясе карап торырга тиеш. 128 скверны Казан башкарма комитетының тышкы цикләндерү комитеты. Без бүген аларга мөрәҗәгать иттек. Все подрядные организации, они стараются. Монда төп сәбәпне эсселек белән бәйлиләр. Моннан тыш шәһәрдәге объектив сәбәпләрне атыйлар. По городу Казани разработан специальный график для зеленых насаждений. Су утыртылганнан соң 1 елдан 10 яшькә кадәрге агачларга сибелә. Тәүлек әйләнәсе 40 машина эшли. Көндез дә, төнлә дә сибәләр. Норматив буенча Казанда бер агачка 50 литр су туры килә. Подрядчы оешмалар көчәйтелгән режимда эшли, әмма эсселек сәбәпле барлык агачларын да карап бетерә алмыйлар. Бер машина норматив буенча 160 агачка су сибә ала. Ул су алырга киткәнче, анда чират торганчы, бөкеләрдә утырганчы күпме вакыт уза. Тут надо и учитывать и то, что пробки. Моннан тыш кайбер участоклардагы агачлар компенсация буларак, ягъни кайдадыр киселгәне өчен утыртылган була. Аларны район хакимияте балансына тапшырылганчы 3 ел дәвамында утырткан оешмасы карап торырга тиеш. Салават күперендәге очракта шулай булып чыкты. Агачларга муниципаль килешү буенча подрядчылар су сибә. Эссе чорда яшеллеккә су сибү көчәйтелә. Компенсация буенча утыртылган агачларны 3 ел дәвамында шул оешма карап тора. Алар безнең баланста түгел, әмма без агачларга 3-5 көнгә бер су сибәйдек. Июльдән көн сайын сибәбез. Салават күперендә яшәүчеләрнең генә ул машиналарны моңа кадәр күргәне булмый. Редакциягә кайтып җитүгә күңелле хәбәр алдык. Без китүгә машина килгән. Хәзер халык бу елга бер генә була торган акция булмасын иде дип өметләнә. Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.